Hürmetli tınlauşularım, tanıgansızdır indi bizning legendar jürçimiz Sen Valiahmetov. Mine onun yanında Semir abay, mine şuşu babay utarının kocası. Mında iman da var, mında bütünüsü var. Şurası bilen tarta özümüzün tatarlığımız bütünüsü mında tasvirlangan bu yurtlarda, bu mındağı işlengen işlerde. Mına şurası bilen tarta, yakın köngülge. Babalarımız iske düşe, mına şul, onlar da şulay yaşagandır deyip göz aldına kelebet indi. Şundan da şulay olgan. Mına şularını tasvirlaular, mına şuşunda yurtlar tüzüler. Indi ol köp kişinin kolundan da kelmey. Mına Fenir dostum oyladı, işledi mına şu işine. Mında kelgen kişilerinin hesabı yok. Allah koylardan kelip qaraylar, jılap giterler apalar. Үйімізге әтиян қойтқан көк болдық дейлер мына yurtқа кіргәч. Исі дә шул әткәнкәй йортының исе кебек дип шул хәтле мына чит илләрдән дә киләләр. Хәтта сөйләшкән сымак шунда. Шулар сөйләшкән кебек мына әткәй белән әнкәй белән сөйләшеп утырган күк диләр. Фәнир абый, ничә ел инде шушы утарга? 4 ел булды инде мына июль айында 21 июльдә кергән ачкан инде. Оныкларга минем шундый бабалар турында сөйләп карыйм. Шәҗәрәне без бергәләп төзебез оныклар белән инде. Олар язып кына, әйтеп кына аңлай алмыйлар. Нәрсә ул? Ничек инде ул сез шундый итеп яшә телефонсыз, ничек инде ул телевизорсыз дигән мәгънә аларда. Шулай. Менә шушыны төзегәндә, шунда ике онығым белән алар шушы менә Саман кирпичнең бөтен балчыкларын аласы, пичтәннәрне алар бөтен үзләре куллары белән эшләделәр. Менә шуннан соң алар инде аңладылар, ничек микән ул. Шушыны төзегәндә алар җиң сызганып көне төн эшләделәр, пычрак җалайды. Менә шушыларга аңлатыр өчен, балаларга, бу бит балаларга кешегә сөйләп аңлатып булмай. Тотып карагач, менә һәрбер бала инде монда мәктәп балалар бик күп килә. Булар бөтенесе дә табигатьтән бирелгән әйберләр. Буларны без сөйләшеп, барып кайтканда, менә инде дә без аны күтәреп крамбел алып кайттык та, крамбелгә утыртып та куйдык. Аның бездә эш кенә монда, менә материалга biz hiç şunda bir indi akşa töktük deyip әйтә алмыйм. Шушы кадәр не? Менә музейга экспонатларны инде кешеләр үзләре өйдән теге әтисеннән, әнисеннән калган әйберләрне китерделәр, бик күп җирләрдән инде. Борынгы әйберләр менә кулланышта булган. Әнигә кайткан сымак. Менә карап торам, безнең инәкләр төшергән сымак менә бу инде. Безнең яшь чактагы менә шундый. Мотор иттереп, матурлап әле аны. Кәкре бездә бар, кәкре дигән ни бар. Бәрәңгеләп пешерелә. Шабата хәтле. Шабата юк, мондый, моны молай гына булган булай.
ималай гына була. Кәкере. Әнкей шулай пішіреді. Әй, Шабата элек, қашыды. озойм. Орталай кесе, екі яғына да мой жаға. Әй, мой жағасы. Ана, шо теге нилер, әнислер белән эшлей. Мин Татарстанда күргәм юк кәкерен. Юк, юк, юк. Безнең якта гына бу якта солай. Мына ул кәкерен. Шул кадәр тәмле булла ул шундый. Фәнир абый, әйтегез әле, Башкортстан булса да бу районда күбрәк татарлар яши буй. Инде мына мин 75 тутырып киләм. Мин инде бу районда biz бәләкидән белеп күп белсәм дә бөтен районы белән бездә инде Шуаш авыллары бар, Мария авылы бар, Урыс авылы бар. Монда фақат татарлар гына яши инде. Без гомергә татар булып яшәдек. Ул теге башкорт дисәләр дә без инде ул нәрсәне теге күтәрә алмыйбыз, чөнки без татар булып торган, каныбыз татарны ярата, әти-әниләребез татар, бабаларыбыз татар. Теге әле бит әле 1600 елдан бері татар. 1600 елдан бері үзебез белә белгән 11 нәсел буынны беләм мин. Bütün килгәне, bütün ата-бабаларым килгән. Шулай булгач инде без монда фақат татарлар гына инде. Аны менә татар ризыклары ашыйлар бар да, тәвекмәтләр, төшләр. Без аны шәк тә димәк, төш дибез, бавырсак та димәбез. Үч пишмак. Без бит инде аны үзебезнең телдә сөйләшәбез. Үзебезнең җиребездә һәм үзебезнең телдә рәхәтләндереп сөйләшәбез. Аллага шөкер. Үзебезчә җырлыйбыз. Үзебезчә җырлыйбыз. Үзебезчә ата-бабалардан калган җырларны җырлыйбыз. Алар бит безнең сиңгән инде канга. Канда аны бит аны алып ташлап берничә алып барсаша булманы. Әллә ничек теге Муса Җәл үлгәндә дә җырлап үлгән. Шунысы мага әйттерә. Ул бит инде без аны бүтән нидә мин аны кабул итә алмыйм да мин аны. Ул үзебезчә без менә һәр җирдә үзебезчә. Аны бернидә инкар итеп булмый. Һәм шулай булырга язсын. Безнең балаларыбыз да, оныкларыбыз да шул дәвам итәрләр инде алар. Чөнки бит инде ул канны теге нәрсә диләр, жан тартмаса да кан тарта дигән бар. Бит менә. Ул бит бездә зур сүз ул. Ул бит безнең канда бар инде, шулай бит. Аны беренче инкар итеп бүтәнчә. Менә инде синең белән ничә еллар хәзер без бит инде бергә biz koylarda görmedik indi Başkırstan'ın bütün rayonda yürüp çıkkanbızdır indi avullarında da yürüp çıktık indi. Mına öyle paralı ol bit indi. Koyda biz tatarını soramadık. Bütün yerde tatar. Bütün yerde tatar. O siyaka var sen de tüge toğandaş boymakıkları Başkırt dostlarımız var. Toğanlarımız onlar bilen de bir diğer yaşayız. Söyleşip bir nindi ayırma yok yaşayız. Алар үзләренчә бер-беребезне аңлайбыз, бер-беребезнең сүзне беләбез. Тегетеришмәче кирәкми беренче. Юк, беренче кирәкми. Бер шарифтә генә бит айырма. Бигрәк менә боймакыкларына вакытта барып кайттык бит инде ниләр белән, Австралия кунаклары белән. Ничек итеп каршылар, кара син аны. Кочаклап туганнарыбыз килгән. Бер янда искитмәл иттереп, менә алар белән шундый мөгаләмәдә без инде теге политика, әмма ләкин халык простой халык бердәм. Барыбер без бергә. Biz bir respublikada hem indi birge bir хавасылыбыз. Җиртештә барыбыз да. Сен абый, менә шушы матур чәй табыны янында тагын бик матур бер җырыгызны. Берәр куплетме? Бер куплет әйдә, җырлап алайык. Давай әле. Үзебезнең якның урам көе җегетләрне армиягә затканда, армиядан кайтканда Soğum aşlarında, gümümen uramda ilkten hətli jırlar biridirik. Mana şuşu jırlar indi ol. Şuşu ölme jırlar deyiz bitinde. Başkadan
Мәкке біткен еркінім, сын балығаны сайын кейнім. Kolay şu, bunu biter. Nasar öttü demeydi bunu. Allah'a şükür diyerek gerek. Mana şulay yaşandı. Mana şuşunday üylerde yaşakta jırlaşa turgan egabzay. Hatırlama. Şuşunday üyge belekegine yurtqa kirip, mirja qirina o'tirib, taliyan garmon tortib, rahatlanib jırlab. Avlagaylarda degen. Mana biz o'tirgan vaqtda bizning atilar, abkaylar tingab o'tiradigan edi. Babakaylar. Mana bu stinalarda ularning jırlagan jırlari şuşunda singib qolgan bitindi. Şuşular babalarımızın ruhlarına şunday ne barıp irişsek olur. Ey Allah bilse. Ortaya utkenin bilmegenin kileşeği yok diler. Duruk ana şulay ola kurmasın. Kileşek bilen yaşarak gerek. Utkenler matır bulsun. Mana şulay tırıştık indi biz mungusya. Tatar jeri Tatar mağından ayrılmadı beni uzun komu berinde. Mana Tataristan'dağı bik zor töreler işitip görüp beyelerim birdiler. Mana şunday motor isimler birdiler. Min bik rahmatli Tataristan'a. Uz ömrümden. Min ana radiyonu açıp Tataristan'dan qaytkan kitaplar bilen okup üstüp bitpiz. İsnidirik, Qozon isi keledi. Şul xatlara xat buladir. Barıp görese keledi. Men senin söyleyene yaşanmasam özüm görmesem abi bularını. Senin bu söylegenlerini özüm gördüm bit. Birge gördüğünde 30 yıl birge yürüyoruz bittin hadi. Allah'a şükür. Tege oldap söyleyken dip eytirlik bir dilinde yok. Башкортстанның Туймазы районы Теменек авылын күрәсез. Хәзер мөмкинлек булса, Теменек авылы кешеләре белән дә сөйләшеп алырбыз. Әссәламу алейкум апа. Ва алейкум ассалам. Таныштырсагыз иде үзегез белән, сез кем буласыз? Мен Ханифа Ислам Гәрәй кызы булам. 41 ел даярка булып эшләдем. Субханалла, машалла. Ничек авылда тормышлар? Тормыш балалар шул хәтле матур хәзер. Кемгәдер авырда инде ул. Аллаһка шөкер пенсияны биреп торалар. Эшләргә була, яшәргә була. Менә шушындый нидә яшәп ятабыз инде, Аллаһка шөкер. Әтке үлеп киткәндә, шундан инәки мине бик соңына тапкан 54 яшьтә. Әтки ни дип җырлайдыр ия? Шәмшәкеркәй дигән акшамы капка, акшамнары җитми, ачыламый, узганы гына гомер, калганы хәтер, сатып алыймы дисәң табылмай дип әтки шулай дип җырлый торган. Татар уканнан. Авыл нинди район? Туймазы районы. Сез монда кунакка килдегезме? Әйе, менә синдикәшләргә кунакка килгәнем. Ничек бу авыл сезгә? Сез бу авылда үсмәгәнсездер бит? Мин туганнан бирле шушы авылда кунакка килеп, кунак булып, әбики белән үскән кеше, мине әбики үстергән кеше. Шуңа күрә бик нык яратып киләм. Төмәнәк авылының үсүен саклап торабыз, сокланабыз. Татар улкан авылы, бөтенебез дә татарлар. Авылда инде без бөтенебез дә туган томача булып беткәнбез, бер-беребез белән ипибез, сөтебез бетсә дә күршегә керәбез. Төмәнәктә туып үстек. Кем булып эшлисез? Мин әле вакытлыча юлда бәбе үстерәбез, 3нче бәбе алып кайттык. Күрәм авылда яшьләр күп, яшь гаиләләр. Аллаһка шөкер, безнең авылда яшьләр күп. Күбесенчә кайда эшлиләр яшьләр? Шәһәргә якын булгач, безнең авылда яшьләр күп. Городта үзебезнең кырыйда гына Туймазы бит инде, Туймазда яши. Туймазыга барып та эшлиләр. Бездә Төмәнәктә мәктәп тә бар, клуб та бар, фельдшерский акушерский пункт та бар бит инде, детсад, балалар бакчасы да бар бит инде. Мәктәпләрдә татар теле укытыламы? Укытыла. Атнага ничә тапкыр?
Menim инде үземнең балалар әле беләки, 1-2 класста гына укыйлар. Шуңа күрә аларда инде атнасына 2-3 тапкыр керә. Biz üçü. Bu? Nasıl kişisi? Bik yaratası Sahra. Çünkü yaratmayısımız balayı yaratamız indi. İsmi nişek? Dilere. Dilere gençler. 1 yaşlı işesi. Sentябr mı? Ey kızım. Ey, subhanallah maşallah. İsen sağ yaşayınız. Rahmat amin şayı sana. İnekler şişmesi ol bizning әниләр şişmesi дип аталама. Әнигә bu şыршыларда хатын кызларның исемнәре иленгән? Моның сыры нәрсәдә? Bu şuшу урамдагы безнең кешеләр үзләренең әниләренә багышлап утырттылар. Күрәсезме? Биби Нур, Кадрия, Салиха һәр берсе үз әнисенә багышлап шушы агачларны утырттылар. Һәм күреп торасыз, исемнәре язып беленгән. Һәр берсенең исемнәре бар агачларда. Хөрмәтле дуслар, менә зур үрнәк. Әгәр дә һәр бер авылда шулай әниләр аллеясы булса, нинди күркәм күренеш булыр иде. Һәр кешенең кадерле әнисе бар. Һәм әнигә багышлап чыршылар яисә башка агачлар утыртылса. Нинди зур истәлек. Менә бу чыршы Рәзилә ханым истәлегенә багышлап утыртылган. Инәкиләр чишмәсенең суында татып карыйган. Тәмле. Бу җирлек безнең олы кул дип атала. Менә бу урманнар, утыккан посадкалар, коеннар, урман бу. Олы кул урманы дип йөртәбез. Авылның мәчетендә күрсәтәсем килә дуслар. Ул шундый матур, оригиналь стильдә эшләнгән. Менә манараларын күрәсез. Менә шушындай йортларны да очратырга була авылда. Тәрәзә кашагалары. Күрәсез, бу йортта тәрәзә капкачлары яртылаш ябылган. Кояштан сакланалар шулай. Элек-электән тәрәзә капкачлары бит инде ул авылның яме булган. Һәр бер өйгә тәрәзә капкачлары, аларны нинди генә бизәкләр белән, нинди генә сырлап эшләмәгәннәр. Тәрәзә капкачлары кояштан каплап куялар, өй салкынча булсын өчен. Кышкылыкта, буранда булса инде, буран, салкын кирмәсен өчен каплап куялар. Тәрәзә капкачы өйнең матурлыгы инде ул. Өйне тәрәзә капкачы матурлай. Авыл яшьләре белән дә танышык әле. Исәнмесез? Үзегез белән таныштырсагыз иде. Исәнмесез? Минем исемем Эльвина Гариева. Мин үзем бу авылдан туып үстем. Әле һаман Казан шәһәрендә укыйм. 4нче курста. Кайда укыйсың? Казан дәүләт мәдәният институтында укыйм. Subhanallah, димәк, син инде җырга, биргә оста кыз. Өйрәнәбез инде. Кем булып чыгачаксың инде институттан? Руководитель этнокультурным центром. Тынгалык сөйләшмик, бу матур таңнарда, ни сөйли дип рәлеп, асылы кыш талларда. Тыңлашы сандугач, серләрен көйлиш, ул минем хисләрне өздереп сөйлиш. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Казанга кайтышлый Туймазыга тукталдык. Бу Туймазының үзәге. Монда 9 этажлы йортлар күренә һәм базар. Сырашу уздырып алырга булдык. Әсима ханым буламы? Әсима апа, нәрсә сатасыз? Ана нәрсә үстерәбез, шуны сатабыз. Минем улларым Казанда тора. 3 малае бар, 1 кызы бар. Менә шушларга ашатырым мен әйтәм. Менә шуңа күрә сезгә су да бөткән бирәм, ярармы? Рәхмәт сезгә. Әйе, күчленә. Булай Туймазыдан Казанга еш барып йөрисезме? Менә күз көне җыйнам. Хәзер әдрәк эшләргәме дисә,
Потому что малай бер үзе генә кайтты быел. Мин сагындым теге балаларны. Сез үзегез татар китапларын, газеталарын укыйсызмы? Суку кичә. Шулаймы? 100 еллыгы иде Галиаскар Камал исемендәге театрның. Шул 100 еллыкка случайно без барып эләктек Зәңгәршәл спектакленә апа белән. Анда да интервью алдылар миннән. Субханалла, машалла. Мин хризантемалар күтәреп бардым анда. Татар җырларын җырлыйбыз. Яңа бик Салих Сәйдәшевтән башлап Сара Садыкова. Шуннан наконец-то бездә дә Башкортстанда бер укыйбыз Зифа Нагаева. Шундый яхшы җырлар яза. Туймазада татар концертлары еш уздырыламы? Мин группада йөридем татар. Булай Казаннан киләләрме? Казаннан киләләр, артистлар зиярәтләр бездә. Менә соңгы арада киләләрме? Соңгы арада гына әле күргән юк, бу ковид мешәйт итте бит бөтен кешегә. А так без концертларга мен Бәширәне инде ничә мәртә карасам да кабат карыйм. Бик яратам мен аны. Лайтыр минем язган записканы ул даже мен моны фондка үземнең архивка куям ди. Яра, рәхмәт яусын сезгә. Исән сау йөрегез ярармы? Рәхмәт яусын сезгә. Менә бит туймазы күчтәнәчләре алып кайтырга насыйп булды. Сау булыгыз, апа. Тәмле итеп ашагыз, ярар. Рәхмәт. Урожай быел помидор җылы диләр, урожай әйбәт. Помидорның килограммы күпме тора? 50 сум. Кайсысы 50 сум, бу цыганочка, bunsa malinovoy гигант диләр. Бу иреләре иртәнге якка сатылды инде иреләре. Казанда 100 сумга саталар. Булары средний үзебезнең бакчадан без алай кыйбатка куймыйбыз. Апа, сез нәрсә сатасыз? Бу лечебный үләннәр сата. Лечеб. Сез үзегез җыйдыгызмы бу үләннәрне? Бу үләннәрне үзем җыйдым. Менә Башкортстан балы сатуда. Исәнмесез? Әйтегез әле, менә Башкортстан балының 3 литры бәясе күпме тора? 1803 литр. 1800 сум. Ул кайдан җыелган бал? Бакалыдан, урман иченнән. Шулаймы? Бу нинди бал? Цветочный. Чәчәк балы. Чәчәк балы, мисалы липа шавар каршы. Юка балы. Юка балы. Алалармы? Алалар бик әйбәт алалар. Атланабыз. Атыгыз, мисал түгелме? Юк, атабыз безнең. Типниме? Юк. Апа. Gittик Башкортстан буенча сәяхәткә. Әйдә балкай.